Kızın sili. Туған тіліні сүйуші қадірлі достар, сізні тіл көркі сөз деген тапшырудыңларға шақырабыз. Аны біз өткен тапшыруда берілген сұрауларын ашықлаудан башлайбыз. Буйы, буйынча сөзләрендә мәгънә айырмасы бармы? Елга буенча саллар ага җөмләсендә буенча сүзенең кулланылышы дөресме? Бу безнең беренче сорау иде. Буйы, буенча сүзләре татар телендә ярдәмлекләр рәтендә каралалар. Алар арасында һич шиксез мәгънә аерымлыклары күзәтелә. Буйы сүзендә вакыт төшенчәсен белдерү шактый зур урын ала. Игътибар итегез. Гасырлар буе килгән гырыф-гадәтләрне сакларга кирәк. Газета теленнән. Менә шуннан соң инде Сәрби бөтенләй сөйләшмәс булды. Иреннәрен тешләгән килеш көне буе урамда йөри, вокзалга бара. Кавый Нәҗми. Буе сүзе шулай ук урын мөнәсәбәте белән бәйле исемнәрне, географик төшенчәләрне дә белдерә. Мәсәлән, менә бит нинди очрашу. Урман буе. Шундый матур чак. Яр буеннан еракта түгел, түбән яктан ала-кыла итеп буялган, арып хәлдән тайгандай акрын гына зур бер пароход килә иде. Гомәр Бәширов, Намус. Ул көзге пычракта кимәне яр буена бәйләп төн уртасында өйгә кайткан чагымда кайнар чәй белән каршыларга тотынды. Кавый Нәҗми. Яр буендагы учак күк гөрләп үтә яшь чаклар. Халык җыры. Гомумән буе сүзендә дәвамлылык буйга таба юнәлеш төп мәгънә үзенчәлеге булып санала. Шуны истә тотарга кирәк, бу очракларда буе сүзен буенча бәйлеге белән алмаштырып куллану дөрес түгел. Ул әдәби тел нормаларына туры килми. Буе сүзе сөйләмдәге үзенчәлекләргә карап, буена, буен, буеннан, буенда рәвешендә төрләнеп тә килә ала. Буенча сүзе телдә соңрак барлыкка килгән. Анда да дәвамлылык, буйга таба юнәлеш төшенчәсе бар. Ләкин бу төшенчәгә караганда, буенча сүзе хәзерге татар әдәби телендә тәрҗемә, газета, журнал мәкаләләрендә, публицистикада, рус телендәге по предлогын биргәндә еш кулланыла. Мәсәлән, график буенча эшләү, газны торбалар буенча җибәрү, белгечлеге буенча эшләү һәм башкалар. Мондый кулланылыш аеруча совет чоры әдәби телендә киң колач алды. Ул матур әдәбиятка да үтеп керде. Кайбер мисаллар. Фәтхи Губкомның агитация пропаганда бүлеге тарафыннан бирелгән план буенча эш авылда 10 көндек әңгәмәләр үткәрергә тиеш иде. Шәриф Камал, ныклы адымнар. Пионерлар үз планнарын тормышка ашыру буенча җиң сызганып эшкә керештеләр. Гариф Гыдай. Буенча сүзенең тәрҗемә әдәбият йогынтысында гына түгел, телдә буе сүзе нигезендә үсеп, нормалашып киткән үз мөстәкыйль мәгънәсе бар. Моны башка мәгънә төсмерләреннән аера белү әһәмиятле. Мәсәлән, йола буенча читтән кайткан кунак белән беренче чәй күз күргән якын кешесез эчелми инде ул. Әмирхан Еники. Җәмилә Бәдринең киңәше буенча эш эзләп шәһәр арасына чыгып китте. Мәҗит Гафури. Буенча сүзен еш кына буйлап бәйлегә дә алмаштыра. Күп вакытлар алар бер-берсеннән мәгънәдәш булалар. Алар арасында да кайбер мәгънә үзенчәлекләре күзәтелә. Мисаллар. Урам буйлап авыз күтәреп җырлап йөри идек тә, туңгач я аулагиләргә, я мунчаларга кереп утыра идек. Абзал Шамов, кызурлау. Һәркемнең үз тормышы, үз дөньясы дигәндәй, шигъри табигатьле шофер егеттә нефть магистральләре буйлап чабадыр. Ариф Ахунов, Хәзинә.
Соңгы елларда буенча сүзе әдәбиятта һәм матбугат битләрендә талымсызрак кулланыла башлады. Югарыда күрсәтеп үткәнебезчә, аның мәгънә төсмерләре белән дөрес эш итәргә, кирәгеннән артык укмаска кирәк. Шулай итеп, елга буенча саллар ага дигән җөмләдә буенча сүзенең дөрес кулланылмаганлыгы ачыклана. Елга буйлап саллар ага дисәк, дөресрәк һәм төгәлрәк була. Радио тыңлаучылар үзләренең хатларында да моны бик дөрес күрсәтеп үтәләр. Актаныш районыннан Наил Әсраров бу җөмләдә буйлап сүзенең кулланылырга тиешлеген бик ачык дәлилли һәм сүзләрнең мәгънәсен аңлатуда кайбер сүзлекләрдәге ялгышларга да тукталып үтә. Казан шәһәреннән Хафизова, Арчадан Мәрьям Мөниповаларда сорауларга нигездә дөрес җавап бирәләр. Казаннан Зәйнәп Мустафинаның җавапларының эчтәлек ягыннан аеруча тулы булуын билгеләп үтәргә кирәк. Киләчәктә дә халык теле байлыгын, андагы мәгънә төсмерләрен ачуда мондый хатларның күбрәк булуын, безнең сорауларга радио тыңлаучыларның зур кызыксыну һәм теләк белән катнашуларын сорыйбыз. Бише белән кайтару. 7 кат үлчәү кебек әйтелмәләр нинди мәгънә белдерәләр? 5-7 саннар кергән күчерелмә мәгънәдә килгән нинди әйтемнәр китерә аласыз? Бу безнең икенче соравыбыз иде. Татар халкында төрле саннарны эченә алган мәкаль һәм әйтемнәр бик күп. Аларның кайберләре борынгы заманнарда ук барлыкка килгән. Шул җирлектә хәзердә мондый әйтемнәр ясала торалар. 5-7 саннар кергән мәкаль һәм әйтемнәр турында да шуны әйтергә мөмкин. Радио тыңлаучылар аларның халык телендә йөргән матур үрнәкләрен китерәләр һәм үзләренең хатларында аларга тулы аңлатмалар бирәләр. Мондый фразеологик әйтелмәләр, мәкальләр һәм канатлы сүзләрнең күбесе күчерелмә мәгънәдә килә. Анда еш кына кинаялы сөйләм чагыла. 5 белән кайтару гыйбарәсе аша дип яза Акташ районыннан Наил Әсраров. Нәрсәдә булса эшләгән кешенең гамәленә каршы аннан да артыграк яхшылык яки яманлык белән җавап бирү аңлатыла. 5 саны кергән әйтелмәләр җанлы сөйләмдә шактый еш очрый. 5 батман, 5 былтыр, 5 әйттермә, мә 5-не 10 булсын, бишектәге 5-кә төрләнә, 1 тиенлек куян, 5 тиенлек зыян, үз 5-5, күргәнең 1, күрмәгәнең 5, 6-га алып 5-кә сат, исемең булсын сәүдәгәр, курыкканга куш койрыгы белән 5, 5 бармакның кайсын тешләсәң дә авырта, 5 мәт кигән, 5 кат кигән, 5 бармакка да балдак кидермиләр һәм башкалар. Сөйләмдә сан исемнәре куллану дип яза үзенең хатында Зәйнәп Мустафина, сөйләмнең мәгънәсен көчәйтә, аның яңгырашын күтәрә. Шулай ук Казан шәһәреннән Хафизова, Арчадан Мәрьям Мөнипова, Буа районы Түбән Наратбаш урта мәктәбенең 10-нчы класс укучысы Талия Нур Мөхәммәтова 5-7 саннарның халык сөйләмендә киң кулланылуы турында язалар һәм бик күп мисаллар китерәләр. Телдә 7 саны кергән әйтелмәләр тагы да күбрәк. Мәсәлән, 7 йолдыз, 7 лампа, 7 кат кис, 7 төн уртасы, 7 бабасына җитү, 7 юл чаты, 7 кат тиресен салдыру һәм башкалар. Бу сан кергән һәр мәкальнең һәм әйтемнең тирән мәгънәсе бар. 7 кат үлчә, 1 кат кис дигәндә, халык уйлап җиренә җикереп эшләүне күздә тота. Дустыннан айрылган 7 ел елар, иленнән айрылган гомер буе елар. Бер ишек ачылсын өчен 7 ишекне кагалар, ягъни хыялны, куелган максатны тормышка ашыру авырлыклар белән генә булырга мөмкин. 7 кат юкәдән тезгән чабата да туза. Тормыш бик мәшәкатьле, гомер юлы бик катлаулы дигәнне аңлата. Явызга юлыксаң 7 кат тиреңне тунар. Ягъни начар кеше белән эшләү һәм яшәү бәхетсезлеккә китерә дигән сүз.
Авызыңнан сөзіңні әйткәнше, 7 тапқыр әйләндір. Уйлап эшлә, үкенерлек булмасын. Әйтемнәрдә сүз башындагы авазларның охшаш яңгырашы да нәтиҗәле күңелгә үтеп керерлек итеп әйтүнең бер чарасы. Мәсәлән, итәге 6, җиңе 7 булмасын. Ягъни, үз кишеңнән килмәгәнне булдыра алмассың. 7 кат җир астына керсә дә эзләп табарлар. Ягъни, табылмый торган кеше булмас. Җилбәзәккә 7 кат әйтсәң дә аз. Кешенең кире холкын бетерү бик кыен. 7 кат җир астында йөргән йыланны да беләләр. Ягъни, бөтен нәрсә беленә. Без капчыкта ятмый дигән мәкальнең мәгънәдәш төре. Татар халкында саннар кергән мәкаль һәм әйтемнәр ни өчен күп таралган соң? Моның тарихи нигезе нәрсәдә? Фәндә мондый мәкальләрнең тууы борынгы тарих, кешелек дөньясының башлангыч чоры белән бәйләп аңлатыла. Мәсьәләне хәл итү өчен беренче нәүбәттә саннарның тарихын, 5-7 саннарның нәрсә белдерүен ачыкларга кирәк. Кайчандыр бик борынгы заманнарда 5 саны зур саннардан исәпләнгән һәм ул бик күп дигән төшенчәне белдергән. 5 былтыр, бишектәге 5кә төрләнә кебек әйтелмәләрдә шул төшенчә хәзердә саклана. Вакытлар үтү белән 7 саны иң зур сан булып киткән. 7 сүзенең мәгънәсе дә шул чиккә җитү, күплекне белдерү төшенчәсе белән бәйләнештә карала башлаган. 7 юл чаты, 7 төн, 7 ят әйтелмәләрендә әле дә билгесез күплек, иң зур сан мәгънәсе ачык күзәтелә. Татарстан китап нәшрияты Илдар Низамовның «Матбугатның тәэсирле сүзе» дигән китапны бастырып чыгарды. Хәзер шул китапка кыскача күзәтү тыңлагыз. Безнең көндәлек тормышыбызны газета, журналлардан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Вакытлы матбугат үзенең халык арасында аеруча киң таралуы, оперативлыгы, документальлеге белән аерылып тора. Табигый ки, газета, журналларның теле дә гади, матур, аңлаешлы һәм сәнгатьчә югарылыкта торырга тиеш. Илдар Низамов китабы теоретик һәм практик яктан журналистлар өчен генә түгел, бәлки туган тел, вакытлы матбугат теле белән кызыксынучы барлык укучылар өчен дә файдалы. Автор Татарстанда басылып килә торган өлкә һәм район газеталарыннан тыш, Башкортстанда һәм Пермь өлкәсендә чыккан газеталарның теленә җентекле анализ ясый. Илдар Низамов ул газеталардан күп материал җыйган, аларны бер тәртипкә, системага китереп, уңышлы эш башкарган. Газета теле ул мөстәкыйль сөйләм теле. Автор аны мөстәкыйль функциональ стиль тармагы дип дөрес билгели. Тулайым алганда, иҗтимагый публицистик стильнең аерылгысыз бер өлеше буларак матбугатка зур эш йөкләнгән. Газета өчен язылган материал аның максатына туры килергә, аңа яраклаштырылырга тиеш. Стильләр системасында газета теленең төп урынын билгеләп үткәннән соң Илдар Низамов аны тикшерү зур контекст күләмендә генә алып барылырга тиешлеген күрсәтә. Китап газетада сүзләрнең кулланылышын тикшерүгә багышланган. Шул яктан анда даими берәмлекләр аерылып чыга. Автор моңа әдәби тел белән бәйле рәвештә китап теле сүзләрен, документальлекне белдерүче, кешеләр, предметлар, объектлар, төрле вакыйгаларга караган лексик чараларны, термин атамаларны, газета теле өчен генә хас үзенчәлекләрне кертә. Яңа сүзләр беренче сынауны нигездә газетада үтәләр. Илдар Низамов үзенең китабында неологизмнарга да игътибар итә һәм аларга уңышлы анализ ясый. Мәсәлән, азык берәмлеге, артым, культуралы чәчүлекләр, печән ыны, сугарулы мәйдан, сусыл азык, синаж, ясалма яңгыр, хуҗалык исәбе, остазлык, замандаш, савымчы һәм башкалар. Китапта нефть һәм автомобиль промышленности белән бәйләнешле алынма сүзләрнең киң күләмдә формалашып китүе турында да сүз бара. Мисаллар: скважина, вышка, буровой, насос, турбобур, аппарат, двигатель һәм башкалар. Башка телләрдән сүзгә сүз тәрҗемә итеп алуга да китапта мисаллар күп.
обустройство сүзін жиһазландыру, обсадные трубыны нығыту тұрбалары, попутный газны ершін газ, природный газны табиғи газ деп алуны оңышлы адым деп санарға керек. Жанлы сөйлемдә кулланыла торган сүзләр дә мәкаләнең темасына һәм эчтәлегенә карап атамалар булып китә алалар. Мәсәлән, шәм, брау, кыргыч, балчык измәсе, катламны су белән ярдыру һәм башкалар. Газета өчен хас сүзләр һәм сүз тезмәләрне анализлау бүлекчәсе дә бик кызыклы. Автор мондый тел күренешләрен газетизмнар дип атый һәм аларның ясалу, кулланылу үзенчәлекләренә туктала. Мөмкинлек, шефлык, остазлык, җитәкчелек, алдынгылык, оешканлык, яшәеш, казаныш, үтәлеш, яңарыш, сикереш, хәл иткеч, таяныш, көрәштәш кебек сүзләр остазлык хәрәкәте, хезмәттәшлек формасы. Ил табыны, дәүләт келәтләре, мөһим бурыч, зур имтихан, намуслы хезмәт, тәнкыйть уты, ашлык фронты сүз тезмәләре шуңа керәләр. Газета телендә вакытлы берәмлекләр дигән бүлектә экспрессив чаралар, образлы сурәтләү чараларының кулланылышы турында сүз бара. Илдар Низамов газета телен төрле стильләр аралашуыннан, аларның синтезыннан барлыкка килә дип саный. Бу фәнни рәвештә объектив закончылыкларга бәйле рәвештә бара дип күрсәтә. Газета күп төрле жанрлар белән эш итә. Бу үз чиратында стильләрнең тел байлыгын матбугат битләренә алып килүдә төп чыганак булып тора. Тел бизәкләү, сурәтләү чараларының кулланылуы матбугат телен җанландыра. Аны тагын да тәэсирлерәк итә. Андагы чагыштырулар, фразеологизмнар, күп төрле күчерелмә мәгънәдәге сүзләр әдәби телнең гасырлар буена килгән традицияләренә нигезләнгәннәр. Кайбер мисаллар: браконьер мылтыклы җанкыяр. Яшьлек ансамбле үзешчәннәре үзләрен күкнең 7нче катында итеп хис иттеләр. Ак бәхетләр сезгә кадерле яшь дусларым. Җилкәннәрегез нык булсын. Булыр-булмас җилләргә бирешмәгез һәм башкалар. Автор газета телендәге мәгънәдәш сүзләрнең кулланылышына да зур игътибар бирә. Мәсәлән, аэроплан, самолет, очкыч, кибет, магазин, сәүдә комплексы, җиткерү, тезү, кыру, салу, үтәү, тормышка ашыру, хәтсез, күп, мул, художник, рәссам, сүрәтче һәм башкалар. Китапта сүзләрнең күп мәгънәлеге мәсьәләсе дә тиешле яктыртылыш тапкан. Газетада сүзләрне дөрес һәм төгәл мәгънәгә туры китереп куллану бик җаваплы эш. Илдар Низамов газета телендәге ялгышларга һәм кимчелекләргә дә туктала, аларның эчтәлеген ача. Ул очерк, мәкалә, филитон, парча, репортаж, интервью, хроника хәбәр, хат хәбәр, аңлатмалы хәбәр кебек газета жанрларына да характеристика бирә, аларның һәрберсенә хас тел үзенчәлекләренә игътибар итә. Гомумән, Илдар Низамовның газетаның тәэсирле сүзе дигән китабы мисалларга бик бай. Анда хәзерге газета теленә хас төп закончалыклар ачылган, матбугат телендәге кимчелекләрне бетерү юллары күрсәтелгән. Туган тел белән кызыксынучы һәм аны сөюче һәр иптәш бу китаптан файдалы киңәшләр таба ала. Тугандаш халыклар үз телләре турында. Авар язучысы Рәсүл Гамзатовның «Минем Дагыстан» дигән китабына чиратта үҗеп тотыклабыз. И минем туган телем, син миннән канагать микән, белмим. Әмма мин синең белән яшим, синең белән горурланам. Саф чишмә суы караңгы җир куеныннан кояш астындагы яшел дөньяга омтылган шикелле, туган телемнең сүзләре дә йөрәгемнән тамагыма омтыла. Иреннәрем пышылдый, үз пышылдавыма үзем колак салам, синең авазларыңны тыңлыйм, туган телем. Һәм миңа куәтле тау елгасы тарлавык эчендә шаулаган, үзенә юл ярган кебек тоела. Яратам мин су шаулавын. Кыналарыннан сурып алынган ике хәнҗәрнең бер-беренә бәрелеп чыңлавын да яратам.
Минем телемдә буларның бары да бар. Шулай ук мин гашыйклар пышылдавында яратам. Сине бөтен кеше дә белсен өчен миңа нәрсә булса эшләүе читен, туган телем. Авазларга нинди бай син, нинди күп алар синдә. Авар булып тумаган кешегә аларны әйтергә өйрәнүе шактый кыен, әйтә белсәң, шундый рәхәт шуларны әйтүе. Бердән алып 10-га кадәр саннарны авар телендә дөрес итеп әйтә белгән кешене чаратсам, мин моны җилкәсенә зур таш күтәреп, ярларыннан ярларына кадәр тулып аккан елганы кичәр өчен кирәк булган батырлык белән чагыштырам. Саннарның 10-га хәтлесен дөрес әйтә алсаң, калганнарын да булдырырсың. Димәк, син йөзәргә өйрәндең, кыю алга бар. Башка милләт кешеләр турында сүз дә юк инде. Хәтта авар балаларына да картлар «Кода гор кверк кваквадана» дип абынмый сөртелмичә 3 тапкыр әйтеп карал диләр иде. Бу күпер астында бака бакылды дигән сүз. Ни бары 4 сүз, без авыл малайлары шул тизәйткечне көннәр буе такмаклап телебезне чарлый идек. Үзе аварча белгән Әбу Талиб малаенда аварча өйрәнсен өчен безнең Цада авылына җибәрә. Улы әйләнеп кайткач, Әбу Талиб аннан сорый: "Ишәккә атланып йөрдеңме?" "Йөрдем." "10-га хәтле саный беләсеңме?" "Беләм." 3 тапкыр рәттән «Кода гор кверк кваквадана» дип әйтеп кара әле. Ул әйткән. Әбу Талиб булай дигән: "О, син адам ышанмас эшне эшләдең." Кыялар арасына кысылып утырган авылларыбызның телләре менә шундый. Безнең сүзләрнең, авазларның әйтелешен фән теле белән әйткәндә транскрипциясын бирү өчен бер алфавитта да хәрефләр табылмаган. Шунлыктан безнең язмабызны эшләгән вакытта рус алфавиты хәрефләренә яңа хәрефләр, хәреф кушылмалар өстәргә туры килгән. Бу бигрәк тә тартыкларга кагыла. Шул артык хәрефләр аркасындадыр инде рус теленә тәрҗемә ителгән һәр авар китабы юқарак булып чыга. Шамилдән кемдер Дагыстанда нигә халыклар саны шул кадәр күп дип сораган. Бәләгә тарганда берсе икенчесенә ярдәмгә килә алсын өчен, җыр җырлаганда берсе икенчесен куәтләсен өчен дип җавап биргән Шамил. Ничек соң? Ярдәмгә килгәннәрме дип сорыйлар миннән. Килгәннәр. Бер халыкта читтә калмаган. Ничек соң? Җыр бердәм җырланганмы? Бердәм җырланган. Туган илебез бер бит. Телләр арасында шик бар, йөрәкләр арасында юк. Һәм төрле кешеләрнең батырлыклары бер батырлык булып укмашкан. Шулай да Дагыстандагы төрле халыклар арасында аерма бармы? Һәм нинди ул? Бу сорауга җавап бирү кыен. Бездәге халыклар турында берәүләре сугыш өчен, икенчеләре корал кую өчен, өченчеләре мал асрау, дүртенчеләре иген игү, бишенчеләре бакча үстерү өчен яратылган диләр. Ләкин бу буш сүз. Һәр халыкның үзенең сугышчылары да, мал асраучылары да, тимерчеләре дә, бакчачылары да бар. Һәр кайсысының батыры да, җырчысы да, остасы да бар. Дагыстандагы бер халык вәкилен икенчесеннән ничек айырып буласың? Бәлки, киеменә караптыр. Әмма хәзер бар да бер төрле пинжәк, бер төрле чалбар, бер төрле аяк киеме, бер үк төрле баш киеме кияләр. Юк, әгәр дә бер халыкны икенчесеннән айыра торган нәрсә калган икән, бу тел. Тагын шунысы кызык. Лизгин яки тат, авар яки даргин, хәтта русча сөйләшкәндә дә бер акцентны, ягъни рус телен бозуы буенча гына да кумыкны лактан, лизгинны кумыктан шунда ук айырып була. Бер вакыт без телләребез турында сөйләшеп утыра идек. Әбу Талиб бүлдереп булай диде. Хәзер мин әйтим.
Bir ağaçtan urman bulmay, 3 ağaçtan da bulmay. Hatta 100 ağaçta urman tügül. Dillerimiz turundağı mesele katlaulu mesele. Bu şiyelengen tüyün. Bir vakit anı Halitu'nun en angsat yolu mesele yok diye boylağı diye bisepliler idi. Meselege kağılmaska, ul hakta söylemeske, mene Halitu yolu. Lakin mesele bar. Elik zamanlarda kişilerini kralga tutunurga, bir nersede milletler ayrılmağı şekilde yiş mecbur etmegen. Siz Til Күрке сөз деген тапшыруу тыңладыгыз. Аны әзерләүдә филология фәннәре докторы профессор Вахит Хаков катнашты. Тапшыруның редакторы Рөстәм Фәйзуллин, тавыш операторы Нина Зорина. Алып бардылар Рим Кәримов һәм Камал Саттарова.